Юл җырын Әлфия Авзалова һәр вакыт аерым бер җылылык белән башкарган, хәзер аны бер төркем яшьләр җырлый. Сез Әлфия апаның дәвамчылары ди оештыручылар. Әлфия турында күп сөйләсәң дә сөйләп бетә торган түгел. Башка җырлар үткәрәбезсә һәм дөрес аңларлар дип уйлыйм. Без татар эстрадасында бар Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров һәм башкалар. Менә шул башкаларга без дә керәбез, сез дә керәсез. Итәгатьле, матур киенгән, тыйнак егетләр, кызлар матур татар җырларын башкаралар. Фестивальдә катнашу өчен быел 400-гә якын гариза килгән. Әлфия Авзалова иҗат юлында һәр вакыт яңалыкка омтылган, аңа багышланган кичәдә дә гадәти булмаган чыгышлар шактый булды. Әлфия Авзаловны яратам, чөнки ул бик матур җырлады һәм аның бик репертуары шәп булды. Синдә булырга тиеш. Моң дигән сүз. Әлфия апа бит инде үзе природа белән җырлады. Үзенең моңы белән. Шуның өчен дә халык аны яратып тыңлый һаман да дип уйлыйм. Гала концертка кадәр Казанда 2 көн дәвамында сайлап алу турлары узды. Җырчылардан тыш биючеләр һәм нәфис сүз осталары чыгыш ясый. 13 чит ил башкаручыларын жюри онлайн карый, әмма Казанга шәхсән килүчеләр дә бар. Я с детства слушаю творчество Әлфия Авзаловой. Мин Әлфия Авзалованы балачактан беләм, аның иҗаты бик ошый. Нравится. Билгеле булганча, Әлфия Авзалова 14 телдә җырлый белгән. Татар җырларын исә моңа һәр йөрәккә үтеп керерлек итеп башкара. Яшьлеккә кайтабыз, балачакка. Радиодан бит нигез аның җырларын тыңлап үскән кешеләр инде без. Һәр вакытта да исән кебек, аның җыры, аның моңы безгә дәрт биреп, яшәргә безгә тагын көч бирә. Аның җырларын җырлыйбыз. Шуңа күрә Чувашиядән кадәр монда килдек. Яшь башкаручылар белән бергә сәхнәдә танылган артистлар чыгыш ясый. Алар да Әлфия Авзалованы юксынуы турында әйтә. Әлфия апа үзе исән чагында да бик күп аралаша торган идек, серләшә торган идек, киңәшләшә торган идек. Шуңа күрә ул вакытлар минем өчен ул истәлек кенә түгел, ул минем өчен горурлык дип әйтер идем мин. Быелгы фестивальнең үзенчәлеге шунда, гала концертта катнашкан һәр башкаручы җиңүче. Аларга урыннар бирелмәгән. Дөресен әйткәндә, мин бүген җыладым бер 3 мәртәбә нишләптер. Нишләптер минем күңелем гелтеге. Емши да карыйм шушы фестиваль үтә, Аллага шөкер мин әйтәм, әни сине беркем дә онытмый. Синең иҗатың дәвам итәргә тиеш. Моң патшабикәсенең безнең арадан китүенә 4 ел, әмма ул җырларында аны яраткан халык күңелендә мәңгегә калыр. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.